Шулай ук Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Иза лабистум ва иза таваддатум фабдау бима яминкум". Әгәр сез киим киесез, яки тахарат алас икән, уң ягыздан башлагыз. Ничек итерәп, күлмәк я шалбар киенде беренче уң кулыңнан һәм уң аягыңнан башлыйсың. Һәм шулай ук аяк киемен киенде дә беренче башлыйсың уң